Мезгил яшьләр үзәгендә узган тантаналы чарада халыкка социаль хезмәт күрсәтүче тармак вәкилләре катнашты. Бәйрәмдә районның социаль яклау бүлеге, Мая халыкка социаль хезмәт күрсәтү үзәге, район картлар һәм инвалидлар йорты хезмәткәрләре хөрмәтләнде. Үзегезгә исәнлек саулык, гаиләләрегезгә исәнлек саулык теләп калам. Үзегезнең эшләрегез, мәрхәмәтләрегез 100 тапкыр, 1000 тапкыр үзегә әйләнеп кайтсын, әйбәтлек белән шулай итеп. Социаль яклау бүлеге җитәкчесе Гөлнар Фатхуллина да хезмәттәшләренә рәхмәт сүзләрен җиткерде. Шушы тармакта күп еллык тырыш хезмәтләрен куйган бер төркем хезмәткәрләргә бүлекнең рәхмәт хатларын һәм сертификатлар тапшырды. Нинди генә өлкән алсак та, сез инде һәрберегез үзегезгә йөкләнгән бурычны тулаем рәвештә халыкка җиткерәсез. Менә инде өлкәннәрдә йөрергә туры килә, күпчелек һәм инде алар бары тик сезгә карата рәхмәт сүзләрен генә җиткерәләр. Маяк халыкка социаль хезмәт күрсәтү бүлеге җитәкчесе Роберт Исламов, район картлар һәм инвалидлар йорты директоры Гөлнар Шакирянова да әлеге тармакларда эшләүчеләрне хөрмәтле сүзләре белән искә алдылар. Бу хезмәттә бары олы йөрәкле, сабыр, яхшы күңелләр генә эшли алалар дип уйлыйм мин. Аларга шушы эшләрендә сабырлык телим, олы кешенең төрлесе бар. Сабыр булсыннар, сәламәт булсыннар, җан тынычлыклары бирсен аларга. Подопечныйларыбыз инде без аларны. Алар да сәламәт булсыннар, бер ияләнгән кеше белән эшләү җиңелрәк. Өлкәннәргә хезмәт күрсәтүчеләр арасында гаилә династиясе белән эшләүчеләр дә бар. Дусай авылындагы мөритүче Рәйсә Вилданова 5 елдан артык социаль хезмәткәр булып эшләгән. Бүген аның эшен кызы Шулпан Рәхимҗанова, онагы Гүзәл Закирова дәвам итә. Гаилә белән сайлыйбыз дип инде ул үзеннән үзе килеп чыга инде менә. Аңа инде бар олы йөрәкле булырга кирәк. Әбиләрне яратып, әби бабайларны яратып, дөресен генә әйткәндә эшеңне яратып эшләргә кирәк инде һәр вакытта. Төрлесе булды, төрле чагы булды. Төрле чаклары булды, авыр чаклары, җиңел чакларында. Ну, минем эшләгән коллективне күтәрделәр. Район пенсия бүлегенең клиентлар белән эшләү бүлеге җитәкчесе Фәридә Ганиева да котлау тәбрикләү сүзләрен җиткерде. Халыкка социаль хезмәт күрсәтүче бер төркем алдынгы хезмәткәрләргә Татарстан Республикасы Хезмәт, мәшгульлек һәм социаль яклау министрлыгының, район башлыгының, социаль яклау бүлегенең рәхмәт хатлары, истәлекле бүләкләр тапшырылды. Фәридә Ганиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.